Сөйлем культурасы гомуми культурадан айырылмый. Телеңнең сыйфатын арттыру өчен акылыңның сыйфатын күтәрергә кирәк. Бу хакта үзенең тормыш кебек җанлы хезмәтендә Корней Чуковский язган. Язучы күбесенә балалар әсәрләрен иҗат итүче буларак билгеле, әмма Корней Иванович шулай ук рус телен өйрәнүче дә иде. Исәнмесез, бүген без укучылар арасында сүз һәм телнең ничек бәяләнүе турында сөйләшербез. Бүгенге программада әңгәмә алып бару 9-нчы сыйныф укучылары арасында әңгәмә нинди критерийлар буенча бәяләнде? Телдән әңгәмә инде безнең балаларның сөйләм телен үстерүгә генә кырылмаган, аларның ичке дөньясында байыта ул. Татарча да яхшы бел. Татар телен иң яхшы белүче кем булды? Мин быел 2нче ел катнашам, былтыр призер булдым һәм быел да минем өметләрем бик зурдан. Баганада бер реклама социаль челтәрләрдә меңләп кулланучы. Белем дөньясында нинди гадәти булмаган яңалыклар бар? Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт 9-нчы һәм 11-нче сыйныфларда дәүләт имтиханнарын тапшыру көннәрен раслады. Чыгарылыш аттестациясе финиш юлына чыкты. Профильле ведомстволар сайтында да төп имтиханнарга әзерлек өчен материаллар басылып чыкты. 9-нчы сыйныф укучылары өчен БДИда үзгәрешләр бар. Имтиханнарны сайлап алып булмас. Моның урынына бер фән буенча йомгаклау тикшерү эше узачак. Әмма 9-нчы сыйныф укучыларына математика һәм рус теле буенча ике имтиханны барыбер дә тапшырырга туры киләчәк. Рус теленнән имтиханны узар өчен 10 февральдә бөтен ил чыгарылыш сыйныф укучылары сынау сөйләшүләре узды. Үзләренә күрә имтиханның телдән бүлеге буенча. Татарстан укучылары арасында бу чара ничек узды? Безнең алдагы репортажда. Бу сезнең имтиханнарыгызга кыру өчен 2нче гимназиядә рус теленнән йомгаклау әңгәмәсе шундый күтәренке рухта башланды. 9нчы сыйныф укучылары төп дәүләт имтиханына керү өчен йомгаклау әңгәмәсе узарга тиешләр. Мондый үзгәрешләр 3 ел элек кертелгән. Телдән әңгәмә инде безнең балаларның сөйләм телен үстерүгә генә кырылмаган, аларның ичке дөньясында байыта ул. Бу әңгәмәгә әзерләнгәндә төрле алымнарны кулланырга тырыштык. Балаларга да җиңел булсын өчен, анарсын яздыру җайланмасы алдында да куркып калмасыннар өчен менә диктофонга яздыруны кулландык без алар белән. Укытучының бит әле кисәтү ясавы бер, аларның үзләрен читтән карап, ишетеп, тыңлап, үзләренең хаталарын белүләре бит инде тагын бер зур ярдәм итте миңа да дип уйлыйм. Телдән әңгәмә 4 бүлектән тора. Укучыларның һәр берсенә 15 минут бирелә. Сәламәтлеге шикле булган укучылар 30 минут эчендә җавап бирә ала. Шул вакыт эчендә алар әзерлексез диярлек биремнәргә җавап бирергә тиешләр. Беренчесендә күренекле шәхесләр турында кыскарак кына текстлар, орфоэпик нормаларга, соннарның исем белән яраклашуына игътибар итәргә тиеш. Укучылар бу таләпләрне инде яттан беләләр. Мин кичә бик нык хәзерләндем бу экзаменга. Үзем бөтен ШОГ сайтында булган барлык вариантларны да карап чыктым. Анда барлык 15 вариант бар. Үземнең кимчелекләремне билгеләдем. Мәсәлән, текстны укыганда танылган шәхеснең фамилиясына игътибар итәргә кирәк. Аның исемендәге басымнарга карарга. Шулай ук 2нче биремдә безгә текстка цитатаны куярга кирәк. Ул цитатаны мәгънәсен сакларга тиешбез. Басымнарны карау. Мәсәлән, текст укыганда заданиедә ук автор исеме һәм фамилиясе язылган. Андагы текстта инде басым һәм ничек дөрес укыганы күрсәтелгән. Шуннан карап, кая басым ясау икәнлеген белдем. Зачет алу өчен ким дигәндә 10 балл тупларга кирәк. Барлыгы 20 балл җыеп була. Әңгәмә укучыларның белемен генә тикшереп калмый. Җавап бирү алымнары, биремнәр аларның җәмгыятьтә үз урыннарын билгеләүгә дә каралган. Минем өчен иң яхшы әзерлек ул матур әдәбият текстларын уку, чөнки алар безнең телебезне байыта, безнең сөйләмебезне шомарта һәм матур һәм гыйльми яктан төгәл сүзләрне өйрәнергә булыша. Минемчә монда төгәл әзерлек була алмый да, чөнки экзамен бик хаотик рәвештә бара. Текстны син белмисең, монологны да темаларын белә алмыйсың. Шуңа күрә гомуми эрудицияны гына үстереп әзерләнергә була. Телдән әңгәмә имтиханга керү өчен беренче этап булып санала. Ниндидер мөһим сәбәпләр аркасында килә алмаган һәм тиешле балларны җыя алмаган укучылар өчен резерв көннәр дә каралган. Йомгаклау әңгәмәсен кабат 10 март һәм 17 май узып булачак.
Йомгаклау әңгәмәсе укучыларга үзләренең хаталарын күрергә, алар өстендә эшләп, төп дәүләт имтиханына үз көчләрен җыеп, куркусыз керергә ярдәм итә. Шулай ук укытучыларга нинди биремнәргә ныграк басым ясарга икәнен күрсәтә. Укучыларның җавабын мәктәп комиссиясе бәяли. Как я уже говорила, это спонтанная речь. Минем әйткәнемчә, укучылар спонтан монологлар төзегәндә хаталаналар, тулы дөрес җөмләләр төзи белергә кирәк. Алар кыска гына булмасын өчен матур әйләнешләр булсын. Бу төп проблемаларның берсе иде. Әмма имтиханнарга әзерлек вакытында без моның өстендә яхшы эшләдек. Йомгаклау әңгәмәсе республиканың 1205 урта һәм төп белем бирү мәктәпләрендә узды. Әңгәмәдә барлыгы 36,000 сыйныф укучысы катнашты. Шулар арасында 574 мөмкинлекләре чикләнгән укучылар. 62 укучы өчен йомгаклау әңгәмәсе яшәгән йортларында оештырылды. Ике 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Бу тәкъдимне Республика президенты Рөстәм Миңнеханов кертте һәм төбәгебезнең бар халкы белән хупланды. Татарстанда 110 милләт вәкиле яши. Бу атнада халыкара туган тел көне билгеләп үтелде. Телләрне саклау мәсьәләсе бар дөнья өчен актуаль. ЮНЕСКО тикшерүләре буенча дөньяның 6900 теленең 2500-ы юкка чыгарга мөмкин. Кешеләрнең туган телләрендә аралашу мөхитен саклау һәм үстерү бу елның төп бурычлары булып тора. Республикабызның төп һәм титуллы телләрнең берсе татар теле. Аны популярлаштыруга бик күп механизмнар җәлеп ителгән. Барлык теләүчеләр өчен бушлай курслардан башлап, олимпиадалар үткәрүгә кадәр, хәтта татар телене белмәгән балалар арасында да. Әмма төп басым киләчәктә туган телне өйрәнү белән профессиональ рәвештә шөгыльләнә башлаган балаларга бирелә. Мондый белгечләрне профильле турнирда билгелиләр. Туган телен яраткан, ана теленә тугрылыклы булган укучылар һәм укытучыларны татар теле фәненнән республика күләмендә үткәрелгән олимпиада тагын да берләштерде. Татарстанның төрле шәһәр районнарыннан туган телен камил белгән укучыларның иң-иңнәре дуслык сәламәтләндерү белем бирү комплексы базасында олимпиада эшләделәр. Мин быел икенче ел катнашам. Былтыр призер булдым һәм быел да минем өметләрем бик зурдан. Шулай ук инде икенче ел катнашкач мин олимпиаданың ниндирәк рәвештә булачагын беләм. Олимпиада 4-тән 11 сыйныфта укучылар өчен оештырылды. Барлыгы 33 районнан, Казан һәм Яршалы шәһәрләреннән 280-гә якын укучы катнашты. Катнашучыларны компетентлы жюри бәяләде. Алар КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты, Татарстан Республикасы мәгарифне үстерү институты профессорлар, укытучылар составы вәкилләре. Бу безнең өчен дә бик тә кызыклы, шул вакытта куанычлы хәл. Чөнки без үзебез филолог буларак шушы өлкәдә укучыларыбызның әзерлеген, аларның татар әдәбияты, татар тел белән кызыксынуларын, киң планда татар мәдәниятын белүләрен ачыклау, ул димәк бүген безнең киләчәгебез турында кайгырту дигән сүз. Төрле елларда олимпиада төрлечә бәяләнә. Бер елны тест форматына өстенлек бирелсә, икенче елны укучыларның фикерләү дәрәҗәсенә басым ясала. Эшләр тикшерелгәннән соң укучылар алар белән танышып, үзләренең йомшаграк яисә өстенлекле якларын, хата кимчелекләрен белә ала. Мин татар әдәбиятынан олимпиада беренче тапкыр катнашам. Без бик озак әзерләндек. Республикага барасыны белгәч, без ай буе әзерләндек. Олимпиаданың төп максаты татар теле һәм әдәбият өлкәсендә талантлы балаларны ачыклау һәм аларга алга таба үсү өчен мөмкинлекләр бирү. Минемчә, татар әдәбиятыннан эшләр бик катлаулы да түгел, бик җайлы да түгел. Һәр елны үзенең бер уйландыра торган сораулары була. Шаугыр килеп узган олимпиаданың инде җиңүчеләре дә билгеле. Казан, Яршалы шәһәрләреннән Арча, Саба, Биектау, Яңа Чишмә районнары укучылары җиңү яулады. Республиканың 29 районыннан Казан һәм Яршалы шәһәрләреннән барлыгы 144 укучы призер булды. Балаларыбызның елдан-ел белем дәрәҗәсе күтәрелә һәм татар теленә менә хәзерге игътибар шартларында балаларның теләп әдәбият белән кызыксынулары һәм безнең язучыларыбызның тормыш юлы белән, аларның иҗатлары белән кызыксынулары һәм үз фикерләрен әдәби татар телендә әйтә белүләре, аңлата белүләре һәм фикерләүләре билгеле безнең өчен зур куаныч. Татар теле фәне буенча олимпиада төрле категориядәге мәктәп укучылары өчен үткәрелә. Анда татар милләтеннән генә түгел, рус телендә белем бирүче мәктәп укучылары да рәхәтләнеп катнаша ала. Укучыларның кайсы милләттән булулары һәм кайда укуларына карамастан татар теленә булган мәхәббәт һәркемне берләштерә.
Бағанадағы реклама алгарышның нәтижелі ысулы икән. Популяр социаль шелтәләргә 1000 кулланучылар тупларга мөмкин. Ышанасызмы? Бу хакта сезгә Нияз Рахман кызыклы тәнәфес рубрикасында сөйләр. Исәнмесез? Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм интернет дөньясында булган иң кызыклы яңалыклар хакында алга таба. Мәктәпләрдә һәм вузларда яңа директорлар барлыкка килергә мөмкин. Искеләре бер кая да китмәй, ярдәмгә IT директор киләчәк. Мондый тәкъдим белән тиешле хатны инде министрлыкка юллаганнар. Яңа директор исә цифрализация буенча завуч проректор дип аталачак. Гамәлгә ул 2021 елдан яңа уку елы башыннан кертелергә мөмкин. Яңа вазифаны тәкъдим итүчеләр фикеренчә, бу гадәти директор гына түгел, цифрлы коммуникациялар дөньясына чумган һәм аны белем бирү программалары белән бәйле оларга тиешле белгеч булырга тиеш. Тик менә мондый зур тәҗрибәле хезмәткәрләр генә мәктәптә эшләргә риза булырмы икән? Чөнки IT технологияләр дөньясында хезмәт хаклары югарылардан санала. Вакансиялар булыр, директоры табылмаса нишләрбез? Я же повторяю, я вчера сдал отчет. Леонид Петрович, Степанов из 8 Б в милицию попал. Я просил не трогать меня сейчас. Мәктәпләрдәге тагын бер шәп вакансия хакында әйтергә онытканбыз бит. Сүз яңа директор киңәшчеләре хакында. Россиянең мәгариф министры Сергей Кравцов мәктәпләрдә тәрбия буенча киңәшчеләр идеология белән шөгыльләнмәячәк дип белдерде. Аның фикеренчә, әлеге яшь белгеч балалар белән бер телдә сөйләшүче һәм аның укудан тыш эшчәнлеге, спорт чаралары, театрга, музейларга бару, нәкъ менә дәрестән тыш чараларны оештыру. Яңа вазифа ул төбәктә 2021 елның 1 мартыннан гамәлгә кертелгән. 2022 елда киңәшчеләр Россиянең барлык төбәкләрендә дә барлыкка киләчәк. Күз алдына гына китерегез әле. Балалар кул-кул тотышып, дәрестән соң театрга бара. Может, на всякий случай за руки возьмемся? Әмінә китап укучыларга ярдәмчеләр кирәкми, аларның рухи дөньялары булай да бай. Чираттагы сораштыру шуңа бәйле. Дөньядагы иң яхшы шагыйрь дип Александр Пушкин, Михаил Лермонтов һәм Сергей Есенин атаганнар. Сораштыру 3 сораудан тора. Дөньяда иң бөек шагыйрьләр дип кемне атар идегез? Россия яки Совет шагыйрьләренең кайсысы дөньяда иң бөек шагыйрь дип атай аласыз? Һәм өченчесе зинһар өчен сез яраткан Россия шагыйрь классикларны атагыз. Беренче урынны 78% белән Пушкин яулый, икенче урында 43% белән Лермонтов һәм Есенинны 20% халык атый. Әлбәттә, өчесе дә лаеклы һәм бу әле озак еллар дәвамында шулай булачак та. Я помню чудное мгновенье, передо мной явилась ты, как мимолетное виденье, как гений чистой красоты. Үз аудиториясын баганага язган язу ярдәмендә таба. Менә Украинада яшәүче 10 яшьлек Виталина исемле кыз популярлыкка ирешү өчен бик кызык ысул уйлап таба. Ул үзенең YouTube'тагы каналына язуларын сорап баганага игълан ябыштыра, бәхеткә берәү аны төшереп, үз Twitterына куя. Нәтиҗә үзен озак көттерми, бер көн эчендә генә дә аның каналына 40 000 кеше языла. Виталинның каналы Табигать ТВ дип атала һәм ул үзенең Зымна дигән авылында йорт хайваннары хакында сөйли. Анда төп геройлар песи Пушинка, попугай Кеша, эт Альфа. Үзе бер хайваннар дөньясы. Бүген менә шулар, сез дә изгелек кулыдан курыкмагыз. Гади генә гамәлләр башкаларны бәхетле итәргә мөмкин. Очрашырбыз. Сездә социаль шелтәләрдәге сәхифәләребезгә язылыгыз. Безнең программаларны, репортажларны сез Белем дөньясы аккаунтында һәм Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы аккаунтында карый аласыз. Программаны балалар арасында яратылган Корней Чуковский сүзләре белән тәмамлыйбыз. Тел чисталыгына ирешү өчен хисләрнең, фикерләрнең чисталыгы өчен көрәшергә кирәк. Телегезне саклагыз, сау булыгыз.